Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 2025 елга йомгак ясалды һәм 2026 елга яңа бурычлар куелды. Тукай районының яңа поселогында район сессиясы узды. Шолда Муса Җәлил истәлегенә көрәш буенча 63-нче турнир узды. Абсолют җиңүче исемен кем яулады? 2025 елга йомгак ясалды һәм 2026 елга яңа бурычлар куелды. Тукай районының яңа поселогында район сессиясы узды. Онда Республика Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтшин катнашты. Утырышта нинди мәсьәләләр каралды? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Район башлыгы сүзләренә караганда, Бөек Ватан сугышы ветераннары да, СВО ветераннары да, сугышчыларга да зур игътибар бирелә. Начало операции из Тукайского района было отправлено 45 гуманитарных конвоев весом более 260 тонн. В них направляется то, что необходимо на передовой. От высокотехнологичных средств, таких как квадрокоптеры, антидроновые оружия, до автомобилей, средств связи, передвижных бань, строительных материалов, продовольствия, одежда и медикаменты. Милли проект кысаларында бизнес эшенең нәтиҗәлелеген күтәрүгә һәм хезмәт җитештерүчәнлеген үстерүгә аерым игътибар бирелә. 8 предприятий района уже прошли обучение по бережливому производству. Еще 2 новых участника включены в программу в отчетном году. Район буенча уртача айлык хезмәт хакы 85 мең сумга якын тәшкил итә. Экономический блок администрации, Камиль Римович, очень внимательно должны посмотреть вместе с работодателями, их руководителями, специалистами, какие резервы повышения заработной платы на территории, чтобы оставаться конкурентным, была у вас, чтобы возможность максимально закрепить собственное население у себя на своей территории. Төзелеш өлкәсендә уңай динамика саклана. 2025 елда 618 урынлык өстәмә белем бирү корпусы төзелде. Сосновый Бор бисәсендәге яшьлек спорт залы яңа төс алды. 4 торак пунктта ФАПлар ремонтланды. Балалар бакчалары, мәктәптәге азык-төлек блогы, шулай күп фатирлы йортлар төзекләндерелде. Агымдагы елда программалар кысаларында җирле һәм төбәк әһәмиятендәге 123 километрдан артык юл норматив хәлгә китерелгән. В 8 населенных пунктах района реализованы проекты строительства новых сетей водоснабжения общей протяженности более 55 километров. За счет финансирования программы модернизации коммунальной инфраструктуры построены сети в населенных пунктах Суровка, Саитова, Ургуда и Большая Шильна. 2025 елда 1206 йорт биләмәсен шелтәр газына тоташтырганнар. Районда торак фондының газлаштыру дәрәҗәсе бүгенге көнгә 96%-тан артык тәшкил итә. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Татарстан һәм Россия спортчылары Чаллы бузында бил алыштылар. Автоколада Муса Җәлил истәлегенә көрәш буенча 63-нче турнир узды. Ярышларда 10 авырлык категориясендә 400-дән артык спортчы катнашты. Кем иң көчле икәнен алдагы минутларда белерсез. Быелгы ярышлар аеруча зур әһәмияткә ия булды. Алар бер юлы 3 истәлекле датага багышланды. Муса Җәлилнең тууына 120 ел тулу, Чаллы шәһәренең 400 еллыгы һәм беренче КАМАЗ автомобиле чыгарылуга 50 ел тулу уңаеннан. Кадерле көрәшчеләребез җәрәхәтләр алмыйча моторына көрәш күрсәтсеннәр. Безгә инде тамашачыга рәхәтләнеп көрәшчеләргә карап, тагын күп еллар шундый ярышларда катнашырга насыйп булсын. Келәмдә җиңү өчен Татарстанның һәм Россиянең төрле шәһәр һәм районнарыннан 60 килограммнан 130 килограмм артык авырлык категориясендә 400-дән артык спортчы көрәште. Әзерлекләр быел навагыш күрәбез булды. Инде самыш куасында эшләдек, шөгыльләндек. Шуңа күрә бүгенге ярышка әзер. Тырышабыз. 3нче круг менә, Аллаһу Тәгалә. Ничек язган шулай булды. Иртәгә Алла бирсә карыйбыз инде ничек булыр. Аллаһ Тәгалә ничек булыр, шулай булачак инде. Трибуналарда алма төшәр урында юк иде. Һәр җан атар үз спортчысы өчен җан ата. Миңа калса бик кызыклы булып чыгар. Бүгенге көндә мин җан атам шул Радик Салахов, Ленар Гелезетдинов өчен һәм Муса Галямов өчен. Менә булар минем 3 топчик. Көрәш барында үзебезнең якташка Азат Габдрашитовка бәл итәбез. Беренче кругта инде ул 3-1 исәбе белән җиңеп яулады, җиңеп чыкты. Хәзер икенче кругны көтәбез. Азат алга. Көрәшкә бик еш йөрим. Бик ошый миңа, организациясе бик ошый, инде бик матур үткәрәләр.
һәм чалып командасы җаны тамайы. Креш жүйенлерден булмады. Һәр ауырлык категориясында спортчылар физик көчкенә түгел, тактик зирәклек тә күрсәттеләр һәм бал өчен көрәштеләр. Моннан тыш ярышларны компетентлы хөкемдәрләр дә күзәтте. Һәрбер весовой категорияда безнең 10 весовой категория 5 келәмдә үтә. Кем чемпион булып каласы билгеле түгел. Соңгы тапкыр безнең бу ледовый аренада булган ярыш 2012 елны 26 елны юбилейный елга безгә шулага Муса Җәлил турниры кирәйләнеп кайтты. Ярым йомгаклары буенча номинацияләрдә җиңүчеләр һәм призерлар истәлекле кубоклар, медальләр һәм кыйммәтле призлар белән бүләкләнделәр. Көрәшләрнең абсолют җиңүчесе Радик Салахов булды. Аңа 400 мең сум күләмендә акчалата бүләк тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бәйрәм өстәленә тәмле сыйлар сатып алырга 23 февральга бүләкләр сайларга һәм бер раттан үз гардеробыңны да яңартырга. Иң мөһиме барысы да бер урында. Яршылыда халык ярминкәсе ачылды. Уңышлы сатып алулар һәм яхшы кәеф артыннан 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Тәмле бәйрәм өстәлене халык ярминкәсе белән бергә әзерләгез. Бирдә безнең ир-атлар яратучы белорус казылыклары ерак көнчыгыштан чын улды һәм балык, тәмле гранатлар, кедр чикләвеге бар. Баллы ризык яратучылар тәмле хәлвәне лаеклы бәяләячәк. Меня заинтересовал вот этот натуральный мармелад. Очень много начинок, свежий. Я даже попробовала вот необычное и полезное. Сок гранатовый, очень вкусный, кисло-сладкий, очень приятный. И сейчас мы его, наверное, купим. Язны халык ярминкәсе белән матур, стиле һәм затлы итеп каршылагыз. Бирдә сыйфатлы үз киемнәре, модалы дубленкалар һәм күн курткаларының зур сайлап алу мөмкинлеге. Образны исә табигый ташлардан ясалган бизәнү әйберләре белән тулыландырырга мөмкин. Яшьлекне сакларга Кырым косметикасы ярдәм итәчәк. Меня на ярмарку пригласила моя подружка. Сейчас мы с ней купим орешки. Купила себе из зеленых постельных комплект. Я очень довольна покупкой. Показали на примере, потрогала я все, качество супер. Бакча сезоны турында да онытмагыз. Эш кораллары сатып алыгыз. Халык ярминкәсендә сез барлык кирәкле әйберләрне таба аласыз. 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Уңышлы сатып алулар һәм яхшы кәеф өчен. Ama еще bu бәйрәмен кыймаклар белән каршылыйбыз. Кыймак улды һәм балык белән тәмле генә түгел, бәйрәмгә аерым бизәк тә өсти. Ир-атлар турында да онытмагыз. Алда 23 февраль якыннарыгызны ерак көнчыгыш деликатеслары белән сыйлагыз. Аларны Грин сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бәйрәмнәр гаиләләрне берләштерә. Хуҗабикәләр тәмле ризыклар белән сыйларга тели. Ә монда Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе ярдәмгә киләчәк. Гордость Камчатского края, конечно же, королевский лосось. Это слабосоленый, хит продаж. Она богата витаминами, чудесная рыбка. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Всем рекомендуем детишкам, беременным. Она легко усваивается, очень вкусная. Камчатка Россиядан читтә дә билгеле ерак көнчыгыш деликатесларын табигый һәм тәмле булганы өчен бөтен дөнья белә. Моны сез Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә килгәч инанырсыз. Омуль, тунец, палтус, нерка, кижуч, горбуша, сулейман балыгы 35тән артык төрдә тәмле сый. Посещаю каждый их приезд и жду с нетерпением, когда еще приедут. Купила сегодня королевскую лосось, красную икру. Я беру в основном икру, рыбу люблю. Рыба – это очень полезный продукт. Так что, товарищи, всем рекомендую есть рыбу. Очень вкусно, очень хорошо. Беру уже постоянно. И прошлый год, и нынче. Ассортимент достаточно широкий, нас устраивает. Купаем не первый раз. Бәйрәм өстәлендә кызыл улдык лаеклы урынны алачак. Ул кыймак һәм бутербродларга бик яхшы туры килә. Теләсә нинди ризыгыз ерак көнчыгыш деликатеслары белән тагы да тәмлерәк булачак. 22 февральгә кадәр Грин сәүдә үзәгенә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсенә килегез. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз.
Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 16 по 22 февраля. Свежие камчатские деликатесы от производителя. ТЦ Вин, остановка Глобус.